әнә шунда киңәйтергә инде аны. Еще тротуарны үзгәртсәгез, хотя бы асфальт. Шунда чаклы бар, бөтен туктады. Все, давай. Аннан соң менә Булсын кәттәгә. Киләсе елга. А шу тротуар кирәк инде. Обязательно кирәк. Балаларга вообще. Караңгы. Тем более тегендә хәтле килгән ничә. Анда еще автосервис бар. Булсын быел булмай, киләсе елга булсын. Менә шушы урам да Такташ урамында. Менә асфальт түгелме инде? Анда асфальт, аннан машина килә, ә балалар белән барырга кирәк. Тротуар салсак, положение чыкмаймы? Быелга аны беренче кырдырып булмыймы? Әйтәм бит. Грейдер берәр нәрсә. Һәм нәрсәне? Менә моны Әйтәләсең берәр. Әйе, менә шуны әйтәм. Асфальт юк. Менә президент алдында да күтәрдем ул мәсьәләне, не столько әйтәм, двор, безнең яңа урамнарга асфальт кирәк. Дөрес түгел, бүген безнең районда почти асфальт кылмаган авыл калмады. Райцентрлар, авыл үзәкләре тоташып бетте инде. Ә безнең райцентрда 30 километр урам менә шундый хәлдә. Мин шуңа инде аптырап быел без ком салып бетердек бит инде 12-гә, әйме? Ком салайык дидек инде, дальше ул ни түгел инде, асфальт инде, асфальт, асфальт. Шок-шок монда хәлсе итек киеп бара алмайсыз бит инде. Шуңа күрә безнең беренче бурычыбыз менә шул урамнарга, яңа урамнарга асфальт салып. Кая ничек итеп эләктереп кала? Без 25 миллион бирәләр ел саен безгә. Без салабыз аны. Менә 57-дә монда салып, менә аны салдырып китәбез. Садикның проект буенча менә бу гына стоянкасы дәүләт биргәне. Әйе. Монысы урам урамда урам итеп салынды. Кыш көне инде монда тау ясала, ансын өчен рәхмәт, конечно, ул безнең балалар ул тауда рәхәтләнеп шуа. Но монда тау ясагач та ул стоянка Юк, югала. не югалсын соң ул, машина килә дә китә бит инде, килә дә Менә китә. монда безнең менә менә бүләләр дә 8 работник бар. Бүлмәскә кирәк, берәү дә бүлмәй. Һәм минемчә монда иң жөнле вариант менә аны киңәйтергә дә менә аны асфальтларга кирәк минемчә. А, шулай түгелме? Ә моны яхшы белән әйтим менә күз төбе. Ну, эзләп-эзләп карадым да инде, көчкә бер кешене таптым. Аш давай күпме сорап бирәем инде. Кайнар икмәк ашап безгә гайбәт. Бәйдә бирәбез Гыйззатуллиннарга. Гыйззатуллинаны бирсәгез, алар аны ышанышканнар иде. Тәкъдимнәр бирегез әйдә, язып куй шулай дип, ярамы? Вагонны аласыз, миңа тәкъдимнәр бирегез, әйдә карайбыз без моны. Менә балалар гел юл өстендә уйныйлар. Менә бу якташлар урамында, шушында һәрвакыт Ике юл площадканы өстендә. сораучылар күп була инде, әйме инде. Яра мин менә ни бирегез, тәкъдимнәр бирегез. Бергә карагыз да әйдә. Сына автобуслар күп куйды инде вообще. Ну, Актаныш баштан урап китә, безгә бит кимендә чыга. Шуннан гына урында. Мин абый şey әйтмим, яза алайсың әйдә. Ярар, бер маршрутка өстәп җибәрәләрме? Урамда ут юк әйе. Юлар уйым. Юк, монда утны күбәйтәсеме соң? Точкаларны. Янып чыкканнары бик күп Юк, бит, Руслан. күбәйтәсе булса безнең дворга тагы буша яна светильниклар гына бар бит ул. Юк. Точкаларны. Куелганнары җанмай ди бит. Я бусы яна, берсе янмай. Ничә ясарга кирәк? Әй, әнә шул Зур этләр, алар инде быел менә шушы Әй, балалар урап йөри. алар инде балалайлар кайберләре почмаклардан. Там сиңа булса давай, терналар белән берлектә. Хәзер аты не обязательно, по-моему. Болай да була. Язып та чыгарган инде менә бөтен группаның да ата-аналарының ниләре бар. Хәл ителмәсә мин әйтәм. Мин иртән килгән бер кешене дә кабул итми калган.